Кама аръягы һәм Чиста яклары кара туфраклы җирләр. Ләкин Казан тирәсе, Казан арты яклары ул сары балчыклы урыннар һәм шуңа күрә дә биредә инде минем уйлавымча икеләтә хезмәт куярга кирәк. Һәм терлекчелектә дә, һәм игенчелектә дә, бакчачылыкта да. Ахырысы шуңа күрәдер бу якларда бик уңган кешеләр яши. Теләче районының Баландыш авылына кайтып, Әскәровлар гаиләсе белән танышып килик. Талип абый белән Розалия апа мөгаллимнәр, тормышларын балаларга белем бирүгә, милләтнең киләчәген үстерүгә багышлаган шәхесләр. Теләче районының Баландыш авылында яшәүче Розалия һәм Талип Әскәровларның табын тутырып бәйрәм иткән мәле. Гыйнвар башында гына Талип Әскәровның 70 яшьлек юбилее булса, соңыннан Розалия ханым да 65 яшен тутыра. Түгәрәк даталар моның белән генә тәмамланмый. Бергә гомер итүләренә дә 45 ел икән аларның. Танышу бит бади булды инде безнең. Күршедә генә яшәй. Армиядан мин кайттым. Шулай 8 мартта отпускыга армиядан инде шунда, димәк, күрше кызы бит. Ул инде күренән итә. Ярар, бездә инде әйтеп тә куйдым. Карармы әйтәм, җитеп киләсең, минеке буласың икәнсең дигән булам. Нишәсен? Шулай итеп инде аннары инде кайткач, эшләшә дә башладык. Сөйләшә дә башладык. Мәктәп без якын айтты. Безгә әниләр башта ук әйтеп куйдылар инде, менә тормышка үзегез яратып чыгасыз, капканың бу ягына әйләнеп керәсе түгел диде. Менә без 4 кыз, 2 малай идек. Һәм шул принциптан чыкмадык. Без бер нәрсә дә кайтып әниләргә әйтмәдек, кирип, өйдә булган өйдә калды. Тормыш булгач барсы да була инде. Анысына менә шуңа күрә әзрәк бирең дәшмирәк торганда халык холыкны тора аңлыйсың. Талип абый белән Розалия ханым икесе дә мәктәптә эшли. Лаеклы ялга да алар бер үк елны, бер үк көнне чыгалар. Талип Әскәровка балаларга белем бирү генә түгел, директор вазифасында башкарырга туры килә. Мин мәктәптә барлыгы 39 ел, 40 елга бер генә ел тулмады, дип хезмәт иттем. 1971 елда мәктәпкә укытырга килдем. Әлбәттә инде директор чакырды. Чөнки әни бер үзе генә. Шуңа күрә мин башта юлны Алабуга культура институтында башларга артист булырга дип хыялланган кеше идем. Ләкин вакытта әнине карарга кирәк булгач, әни янына кайтып, тормыш башланды. Шуннан мәктәптә эшли башладым. Талип Әскәров иҗади шәхес тә булып чыкты. Газета, журнал, җыентыкларда үзенең хезмәтләрен бастырудан тыш, сәхнәдә дә чыгыш ясарга насыйп була аңа. Мин инде күп кенә язмалар, 200-гә якын бүгендә ул шундый җыентыклар бар. Мондай үземә күрә инде ул анда төрле темаларны яктыртып, мин барлык төр газетларда, республика газетларында да мәкаләләр чыгардым. Бу әлбәттә инде бик укытучыларга да киңәш нитәргә дә, алырга да бер-бер белән әлбәттә миңа бик файдалы булды. Минем Казандагы җырлый газет тапшыруны алып баручы Нәҗип Бәдретдинов бригадасында Казан филармония концертларын алып бару шушы. Мен күрше Күкмара, шул вакытта Саба, Теләче районларында, авылларында да булырга туры килде. Тарих укытучысы янәшәсендә үзебезне укучы кебек тә тойдык. Безгә ул Баландыш авылы тарихы хакында да бәян итте. Юл Тимер дигән кеше шушы Миша буеннан күтәрелеп, инешләр буенча килгәндә зур баланлыкка очраган. Баландаш, баланлы урын дигән сүз. Һәм шушы баланлык бик әйбәт булгач, шушында инде димәк, мотор булгач, шишмәсе булгач, шушы инеш буена йорт сала башлаган. Һәм җомычкалар аны агып китә, шушы су буеннан инде әкрен-генә Мишәгә кушыла. Миша буенча күтәрелгән халык ул вакытта инде шундый урыннарны эзләп йөри, сайлый. Һәм менә бер төркем шушы халык инде үзләренә бу урынны бик ошаталар. Юл Тимер салган, йорт салган урынны һәм шунда күченә башлыйлар. Атта ачык капкадан сине туганын көтәр. Килегез безнең якларга, килегез Баландыштарга. Шатлык һәр көнгә җитәр.